Бакчаларда чәчәк ата, бакчаларда чәчәк ата, бакчаларда чәчәк ата. Син утырган берлегән, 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 сагындым берлегән, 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 сагындым берлегән. Дуслар, сәлам! Мин стилист Галия Сафина һәм без сезнең белән бүген Бик матурның яңа чыгарылышын башлап җибәрәбез. Бик матур ул яшь үсмерләрнең көндәлек образларына этник элементларны кертү турында проект. Без бу сезонда яңа геройлар һәм ачык йөзләр аша татар ДНКсын тәкъдим итәбез. Һәм бүгенге чыгарылыш безнең Ольо ресторанында булачак. Заманча Италия аш-суына нигезләнгән бистро Олио, өй пастасы, аутентик интерьер һәм Детройт стилендә пицца. Бистрода төрле ризыклардан торган кечкенә меню бар. Италия ашлары классикасыннан алып, Казандагы башка рестораннарда булмаган уникаль ризыкларга кадәр. Биредә яшеллек күп, Антик балчык чүлмәкләрдә үсемлекләр һәм зәйтүннәр белән бизәлгән люстралар, шулай ук панорамалы буялган тәрәзәләр игътибарны җәлеп итә. Ольо, матурлыкны күрә белүчеләр өчен идеаль урын. Монда сез зәвыклы фотолар ясый аласыз. Бирегә килгән кунаклар фотога төшергә һәм аларны социаль челтәрләргә урнаштырырга ярата. Сәлам, сәлам! Мин Иделия, мин визажист һәм прическалар буенча стилист. Безнең бүгенге героинябыз иҗади Камилә. Хәзер без аңа чәч формасы һәм макияж ясаячакбыз. Ул аны ачып бирәчәк һәм безнең образларга туры киләчәк. Барыгызга да сәлам! Минем исемем Камилә, миңа 14 яшь. Минем йолдызлык билгесе сукояр. Холкым буенча мин сангвиник. Мин музыка, волейбол, рәсем һәм кул эшләре белән кызыксынам. Гитарада уйнарга яратам. Мине Земфира һәм Мариам Петросян иҗаты илһамландыра. Мин шулай ук Дайте танк, Mother Mother, Нервы, Комсомольск, Электрофорез, Марина, Монеточка, Мицки һәм Граймс кебек музыкантларны тыңлыйм. Ризык булса, җимеш белән шоколад булыр идем. Әгәр мин музыка булсам, блюз булыр идем. Мультфильм персонажларыннан мин әлбәттә Gravity Falls-тан Мейбл. Яраткан төсем саз яшел. Безнең образ әзер. Мин Камиләнең макияжын яшел уклар кулланып эшләдем. Э, прическасын гель ярдәмендә э, юш чәч формасында башкардым. Бу образ беренче яктан бик кыю, икенче яктан бик нәфис булып чыкты. Э, Камиләнең эчке дөньясын чагылдыра. Хәзер стилистның нәрсә әзерләгәнен карыйк. Безнең инде беренче образыбыз әзер. Хәзер мин Камиләне үз яныма чакырам. Камилә, кил әле. Камиләдә безнең менә шундый бик тә стильный һәм бик тә матур образ. Бу образ безнең көзге трендлар буенча җыелган. Монда безнең металлик соры төстәге кыска итәк, шундый матур соры төстәге шулай ук джемпер, ак рубашка, аягыбызда безнең тупас ботинка. Шулай ук без бу образны татар этник аксессуарлар белән бизәп тә җибәрдек. Безнең икенче образыбыз да инде әзер. Әйдәгез, карап китәбез. Камилә. Дуслар, карагыз әле, нинди матур һәм стильный образ безнең килеп чыкты. Бу образ Камиләнең характерын тулаем ачып бирә. Монда безнең табигать төсләре кулланды һәм бу кышкы сезонда бик тә актуаль төсләр. Игътибар итеп карагыз әле безнең баш киеменә. Монда безнең татар аксессуары кулланылган. Ул бу образга шундый үзенчәлек һәм матурлык биреп тора. Дуслар, безнең инде өченче образыбыз тагын әзер. Камилә. Дуслар, карагыз әле, нинди матур образ безнең килеп чыкты. Бу образда без кышның соңгы трендларына туры килгән төсләрне сайладык. Ул безнең шулай ук шушындый соры ачык төс. Бу образда безнең акцент булып, ул безнең татар орнаменты белән бизәлгән толстовка тора. Шулай ук без бу образга берет кулландык, джинсы чалбар, тупас соры ботинка. Камиләгә бу образда бик тә бик тә комфортно. Шулаймы, Камилә? Ошыймы сиңа? Дуслар, безнең чыгарылыш инде ахырына якынлашты. Бүген без Камиләгә өч образ җыйдык. Алар безнең шундый заманча һәм бик тә трендовый булып килеп чыкты. Яшь үсмерләргә мондый образларга Мондый образларда кыш көне бик тә комфортный булачак. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Киләсе чыгарылышларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока.